Габдулла Тукай суынасы. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешле бер сәгать уйнагач, инде шаять бер сәгать тирләмим дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башны. Бервакыт китәм дигәндә төште күзе басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада, көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра, тозлаган чәчен тарап. Чумды да китте суга, алтын тарагымны онытты. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын да белдем дә мин. Чаптым авылга, таракны тиз генә элдем мин. И чабам, и чабам, тирлим, пешәм. Тукта, тукта, и карак, нигә син аны аласың? Ул бит минем алтын тарак. Әни, алтын тарак тоттым. Сусабын, алтын әни. Мин бик озак чаптым. Сөйләгәчтен кайсана алтын тарагымны әни. Куркабыз булса да, уйлый эченнән әллә ни. Яхшы, хуш. Батты кояш. Йокларга яттым кич белән. Бик эче тулды инде кичке һава. Хуш ис белән юрган астында китми ятам мин һаман. Шык та шык кемдер тәрәзәгә чиртә буйсыман. Ни кирәк, кем бу, кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә бар соң төндә берлән, и пычагым кергери, суынасы мин, китер, кайда минем алтын тарак, бир, кая алып качты синең угалың, карак. Суынысыннан котылгачтан, тынычлангач, әни и ырышты, и ырышты, и ырышты соң мине. Мин дә андый эшкә кыймый башладым. Җәйгесе юк дип, әйберләргә тими башладым.